Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde yanılıklar çıkarılışı bugün sizinle men Remile Salamova salamlayım. Uzı barış adına mühim vakıqaları durumda kıskaça. İşinin kızgan çağı, rayon hocalıkları bürtüklerini uğrap, jiyuda finişqa yakınlaşa. Tuğanı yaqsağındıra, maxsus harbi operatsiyada qatnaşışı ektiler bilen işraşı uzda. Melletamaq Madani miras obyekti. Melletamaq 13-nji turaq o'rinda Tatarstonda oşuqlangan madaniy miras obyektlari isimligine kiritilecek. Hazır şuşagan başqa vaqiğalar haqında to'liq. Bugun Bosularda uraq üstü, eginchilar birtiklerini urib jiyu bo'yicha Pengashqa yaqinlashib kela. Rayon ahol xo'jaligi ham oziq-tulik idorasidan olingan ma'lumotlar bo'yicha bugungi kunga 35609 gektarda birtiklerini urib jiyu ishlari boshqarilgan derga kerak. Bu borliq maydonning 71,6%-ni tashkil etadi. Urib jiyu ishlarida agrofirmalar yaxshi ilgirlik ko'rsatadi. Урып жиюда һәр вакыттагы Август Мөслим агрофирмасы алдынгы урында бара. Агрофирма буенча көзгө культураларны җыю тулысынча төгәлләнгән. Бүлекчәләрдә язгы бодай уңышын җыю дәвам итә. Минем бүлекчәдә чәчелгән иде 2700 гектар көзгө бодай. Аларны уңышлы гына җыеп чыктык. Көзгө бодайга бик күп инде корылык һәм кыраулар зыян салса да үзен аклады. 20 центнердан югары уңыш җыеп алдык. Бүгін күнде суқтырабыз язғы бодай. Язғы бодайда шулай ук жейнің қызу һәм құры килүеннән бик күп зыян күрсә дә, бүгін күнде 30 центнерны алып барабыз участоклардан. Агрофирмада язгы бодай культурасының уңышы яхшы. Гектар береме 30 центнер тәшкил итә. Басуда 10дән артык техника, комбайннар, ашлык ташу тракторлары, йөк машиналары эшли. Агрофирманың алдынгы комбайнеры Динар Муллин урып җыю эшләрен тиз арада төгәлләрбез дигән фикердә. Вакытында заправка килә, вакытында ашау килә инде. Вакытында машиналар булса, машина булмаса, рукавка тутырабыз инде. Әле бүген генә менә машинага тутыра башладык. Күп калмады инде, хәзер 1,5 калып бара торгандыр. Бер 4 көнлек бардыр инде шул кире. Шушы көннәрдә игенчеләр янында муниципаль район башлыгы Альберт Хуҗин да булып кайтты. Аллага шөкер, икмәк үстерергә өйрәндек, технологиялар бар. Әле менә мин карап торам, арагызда яшь механизаторлар күп. Август Мөслим агрофирмасы генераль директоры Юрий Янковский да механизаторларга рәхмәтләрен җиткерде. Алда да бердәм булып эшләргә чакырды. Механизаторларга бу көнне район мәдәният йорты егет-кызлар да җыр моңнарын бүләк иттеләр. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Bosularda gına түгел бакчаларда да эш кайный бүген. Җирлегебездә күңел биреп бакча үстерүчеләр шактый. Тәҗрибәле бакчачылар үзара берләшеп, тәҗрибә алмашып яши. Үсентеләр белән алмашу, яңа сортлы җиләк-җимешләр, чәчәкләр үстерүчеләрдә еш очрый. Һәрберсенең башкаларга киңәш берлек тәҗрибәсе бар. Шунда бакчачыларның берсе Гыйльминур Кунафина да безнең иҗат төркеме булып кайтты. Тойгылда авылында яшәүче Гыйльминур Кунафина 4 бакчада җиләк-җимеш яшелчә үстерә. Зур территориядә нинди генә җиләк-җимеш агачлары, куаклар юк. Барысында бакча участогының үзенчәлегенә бәйле рәвештә үстерергә кирәк дип саный Гыйльминур ханым. Яшелчәләр белән экспериментлар ясарга, төрлечә сынап карарга ярата. Җилдерәк урында урнашканга йорт алдындагы бакчасына кыска сабаклы 1 еллык чәчәкләр утырта. Менә шушы үзебезнең бакча участогының үзенчәлегенә бәйле рәвештә үстерәм инде мин. Кайбер үзем теләгән чәчәкләрне бик үстерә дә алмыйм. Розаларны бу тирәгә утыртып йөргәнем, алар монда безнең кыш көне бер карда калмый, кар ятмый. Шуңа күрә күбрәк 1 еллык чәчәкләрне үстергә тырышам. Менә нәрсә минем бакчада яхшы үсә, шуларны, бархатсыларны, менә бу сальвиялар, менә үзегез күрәсез, булар шушы бакчаны яраткан чәчәкләр инде. Үзем дә бик яратам. Һәр үсемлекне бала караган кебек яратып тәрбияли Гыйльминур апа. Корткышларга каршы көрәшүдә үзенең сыналган усуллары бар. Кәбестәне дә ул агуламыйча гына үстерә. Сарымсак төнәтеп сибәм. Ансы кәбестә күбәләкләре эшә торган вакыт җитте бит инде. Шуларны сибеп чыганда кәбестә күбәләкләре куммыйлар буларга. Сарымсакның башынмы? Юк, сарымсакның тырнакларын беренче тырнак бакалга турап куям да, ул шунда тора. Мин аны шешәсенә бәләкәй сиптергеч белән алып чыгып китәм дә, сиптерәм дә, тагын аны кертеп куям.
Мектепте эшләгәндә пенсиягә чыккач бакчамны тәртиплем дип ниятләгән Гыйльманур ханым бүген хыялларын тормышка ашырырга омтылып яши. Һәр көнгә сөенеп, шөкер итеп, моторлыкны күреп, аннан көч дәрт алып яши белү үзе зур бәхет ул. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә умартачылар да бал уңышы җыю белән мәшгуль. Бикмәч авылында яшәүче оста умартачы Николай Николаевны белмәгән кеше сиректер. Балның быелгы уңышы турында Фәридә Гайнетдинова белеште. Бикмәч авылы үзедә табигатьнең иң серле, матур гел урман агачлардан гына торган урынында урнашкан. Николаевлар исә шул урманның уртасында яши кебек. Йорт хуҗасы һәрвакыттагыча кортлары янында иде. Бүген аның ихатасында 7 дистәгә якын умарта йорты бар. Кортлар быел 1 апрельдә оша башлар. Яз иртә килде. Яз иртә килде дә инде аның үзенчәлекләре дә булды инде. Быел бал булмас дигән Аллаһ Тәгалә күп итеп бал бирде. Балның үзенчәлеге шунда быел бал 4-5 көннән утыра 3 көннән. Быел та үзенчәлеге нарат балы булды, шыршы балы бик нык. Ул вообще икенче төрле. Умартачылар телендә яхшы умартач өчен начар елы юк дигән әйтем яши. Алар чисталыкны, төгәллекне, тәрбияне һәм игътибарны үз итәләр ди Николай. Менә минем умартачыларга, умарта яратучыларга әйтәсе килә инде. Менә ул Кавказ якларына, җылы яклардан кортлар кайтармаска, үзебезнең местный популяцияны нитергә, менә үрчетергә. Алар менә безнең нигә күнеккәннәр яшәү ничә миллион еллар. Шуңа бик күңел әрәнҗәй минем. Быелгы үзенчәлекле елда да бал алу күрсәткече яхшы булган аның. Кортлары юкә балын бик яхшы җыйганнар, көненә 10-12 килограмм бал алып кайтканнар. Николай әйтүенчә, 14 августтан соң кортлары бал җыюдан туктый. Алар кышка әзерләнә башлый, өяларга берләшә. Умартачлык теләсә кем кулыннан килә торган эш түгел минемчә. Монда белемле дә, ялкауда булмаска кирәк. Николай Николаев кебек тырыш умартачыларыбыз булганда, кортларыбыз да яшәр, балы да булыр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба җирлегебездә махсус хәрби операциядә катнашып, ватанын яклаучы егетләр саны шактый. Шуларның 5-се Әмәкәй авылыннан. Бу көннәрдә Әмәкәйдә туган җиренә кыска вакытлы ялга кайткан Рөстәм Шайхразиев һәм Ринат Хәкимов белән очрашу үтте. Рөстәм Шайхразиев 2022 елның октябрендә мобилизацияләнә һәм 4 ай хәрби укулар уза. 2023 елның февралендә Украинага җибәрәләр. 41 яшьлек Рөстәмнең хәрби операциягә китүен гаиләсе авыр кичерә. Ну, мы до конца еще не поняли, что он пришел. Но сейчас, конечно, легче, когда видишь, а когда нет, так переживаешь каждую минуту. Еще особенно у них связи там частенько не бывает. Как призвали, как всех призвали, отправили, переживали уж все. Әмәкәйнең тагын бер егете Ринат Хәкимов гаиләсе белән Екатеринбург шәһәрендә яши. Ул бала чагыннан хәрби булырга теләгән. Өлкән прапорщик Ринат Хәкимов 2023 елның апрелендә махсус хәрби операциядә катнашу өчен контракт төзи. В самом начале не очень это восприняла. Потом это все откладывалось. Ну, вообще изначально призывали, но долго откладывалось. И мы как-то успокоились, и когда уже все призвали окончательно, как-то я в шоке была, конечно. Все это быстро произошло, вообще быстро. То есть все, он уехал. Ялга кайткан егетләр белән очрашуга авылдашлары килгән иде. Очрашу барышында егетләр хәрбиләр арасындагы дуслык, команда рухы, бер-береңне хөрмәт итүнең әһәмияте турында сөйләде. Авыл халкы җирле халыкның тормышы, хезмәт хаклары, хөкүмәт ярдәме турында кызыксынды. Очрашу ахырында авылдашлары егетләргә ихлас теләкләрен җиткерде, хәрби операциядән исән-сау кайтуларын теләде. Без дә егетләргә хезмәтләрендә җиңеллек һәм гаиләләре янына исән-сау әйләнеп кайтуларын телибез. Рамиля Сәләмова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Отнан сайын батыр егетләребез контракт төзеп Россия хәрби көчләренә кушыла. Махсус хәрби операциягә барырга хәтта хатын-кызларыбыз да теләк белдерә. Контракт буенча хәрби хезмәт турында тагын да тулырак мәгълүмат белән Татарстан.ру сайтында танышырга мөмкин. Анда хәрби хезмәткәрләргә тиешле түләүләр, ташламалар һәм гарантиялар турында мәгълүмат урнаштырылган. Контракт буенча хәрби хезмәт мәсьәләләре буенча контакт үзәк телефоны 117. 117 контакт үзәк хезмәткәрләре контракт шартлары аны төзү тәртибенә кагылышлы һәм башка сорауларга җавап бирә ала.
Махсус хәрби операцияда катнашучы егетләргә ярдәм җыюда район халкы тулаем катнаша. 6 август көнне Рүзәл Минхаҗев, Рушат Рөстәмов, Илнар Галаев һәм Алмаз Кашапов 11-нче тапкыр ярдәм белән махсус хәрби операция зонасына юл алганнар иде. Шушы көннәрдә алар исән-сау туган якларыбызга әйләнеп кайтты. Арандашларыбыз батыр егетләрне каршы алырга җыелды. Егетләребезгә дигән бар кирәк-ярак бу юлы Мәлләтамак авылы мәдәният йортында тупланды. Биредә җыелган әйберләрне волонтерларыбыз төрләренә бүлеп тупладылар. Шулай ук хәрби зонадагы егетләребезгә атап адресланган ярдәмнәр дә байтак иде. Мөслимләр генә түгел, Актаныш, Азнакай, Сарман, Җәлил кебек районнардан да кирәк-яраклар китерделәр. Йөкне озатучы төркем җитәкчесе әлбәттә Рүзәл Минхаҗев. Менә бу хәлләр кешедәге мәрхәмәтлек хисен нык арттырды. Менә безнең шушы 5 тонны фурабыз 2-3 көн эчендә тулды. Безгә аерма юк. Без Мөслимнәнме, Сарманнанмы, Азнакайданмы, алар безнең егетләр. Татарстаннанмы, Башкортстаннанмы, алар безнең егетләр. Мөслим егете Ринат Карамов та егетләребезгә истәлекле бүләк әзерләгән. Татар егетләре дигән 25 дәнә тактаны махсус хәрби зонадагы егетләребез бик сөенеп кабул иткәннәр. Шушы көннәрдә ярдәм йөгенелтүче егетләребез исән-сау туган якларыбызга әйләнеп кайттылар. Аларны мөслимләр дә шатланып каршы алды. Барлык җыелган кирәк-ярак һәм исемләп китерелгән ярдәмнәр үз хуҗаларына тапшырылган. Бүген егетләребезгә нинди генә ярдәм дә артык түгел. Ростов, Волгоград госпитальләрендә дәваланучы егетләребезнең дә хәлләрен белә алдылар. Аллага шөкер, бүген инде алар менә безнең яныбызда әйләнеп кайттылар. Бик зур миссияны барып җегетләргә инде тапшырып кайттылар. Мен бөтен район халкы исеменнән җегетләр, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Егетләребез белән бергә бу юлы Рушат Рөстәмовның хәләл җефете Людмила ханым да юлга чыкты. Ана хатын-кыз буларак егетләребезне сөйләгәндә ул да бик дулкынланды. Юллар авыр. Барулары, кайтулары бик авыр булды. Әле без үзебез машина белән булгачта безгә җиңелрәк, егетләр грузовой белән баргач аларга авыр булды. Янган өйләрне, шартлаган өйләрне барсын да күрдем. Авыр, авыр. Һәм әйтүемчә, иң авыры булды Нәши Волгоградта Шуганка егете белән очрашу. Без аларга ярдәм итәргә тиеш. Алар безнекеләр, без аларны калдырмыйк. Шуңа һәрберебез дә кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышыйк. Халыкта бердәмлек тау күчерә дигән әйтем бар. Әйе, бердәм булганда без көчле, бердәм булганда без яу. Бердәмлек һәм дуслык шундый авыр вакытта сынала. Сынатмасак иде бу юлда. Фәрдә Гаинкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм итәргә дә өлгердек. Узган атнада республикабызның районның төп буыны, икътисадның горурлыгы булган төзелеш өлкәсе фидакарьләре, төзүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Әлеге чарада хәбәрчеләребез кул кайтты. Райондагы объектларның төзеклегендә, аларның яңаруында турыдан-туры катнашы булган төзелеш оешмалары һөнәри бәйрәмнәрен зур уңышлар белән каршы ала. Төзүчеләр көне уңаеннан районыбыз төзелеш оешмалары вәкилләре катнашында бәйрәм оештырылды. Безнең һәр көнебез, һәр сәгатебез дип әйтсәк тә, ялгышмабыз шушы төзүчеләр белән бәйле. Районыбызда бик күп яңарту эшләре, бик күп төзелеш эшләре алып барыла, һәм инде аның һәрберсе дә бүгенге көннең адагында дип әйтәсе килә. Бәйрәмдә районыбызның төзелеш объектларын сафка бастыруда үзләреннән зур өлеш керткән Таткоммунжилсервис, Рустрем, Омегастрой, Строймилия сервис оешмалары, Агромастер җитештерү компаниясе, Туган як агрофирмасы вәкилләре район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнделәр. Бик күп төзелешләр алып барабыз. Соңгы 5 елда элеваторлар, зерносушильный комплекслар төзелде. Складлар төзелә, юллар төзебез. Оннан алганда Август компаниясының керткән хезмәте, керткән эшләре төзелешкә зур. Бүгенге көндә үз өстендә яшьләр үзләгән мизгелне капиталь ремонтны бетереп киләбез. Бартак районнарындагы шәһәрләрдән шушы бәйрәм белән котлыйм. Кышкы салкыннарда да, җәйге эсседә дә үз эшләрен намус белән башкарган, тынгысыз хезмәт куйган ветеран төзүчеләр дә бәйрәмнең зур кунагы булды бу көнне. Штукатур маляры эшләдек инде. Монда безнең шырларда инде бик күпләр ек. Ул вакытта гүрләп торар, ничә бригада икән без. Күбәйек бригадалар. Ярыша шетергән. Ул вакытта бөтенесе дә кул көче белән, заправкасы инде кул белән эшләмәсәләр дә бөтенесе кул көче. Менә нинди зур тегәрмәчләрне бер үзе кигертә торган ия.
Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йорты хезмәткәрләре бәйрәмне моңлы көйләр, дәртле биюләр белән бизәде. Төзүче һөнәре һәр чорда да ихтыяҗ зур булган, авыр да, мактаулы да хезмәт булып калачак. Буыннар бәйләнешен саклап, тормыш яшәешебезне төзек итүләре өчен аларга һәркем рәхмәт әйтерлек. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Devam etəbiz. Müslim rayonunda urnaşqan Мәлләтамак 13-ші торак урынын Татарстанда ачыкланган мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертергә ниятлиләр. Әлеге боерык проектын Татарстан Республикасы мәдәни мирас объектларын саклау комитеты эшләгән. Мәлләтамак авылы тирәсендәге археологик байлыкларны саклау ни өчен кирәк? Теманы Гөлназ Җәлилова ачыклар. Мәлләтамак авылы тирәсендә төрле тарихи җырларда яшәгән кешеләрнең эзләре саклана. Узган гасырның 70-80 елларында һәм 2012 елда алып барылган археологик экспедицияләр нәтиҗәсендә биредә неолит, энеолит, Алтын Урда чоры, Бурак, Кушнаренко, Шиялек, безнең эрага кадәр 3-2 йөзләргә караган Пенабор культураларына нисбәтләнүче археологик һәйкәлләр ачылган. Тарихчылар аларга Мәлләтамак торак урыннары дип исем биргән. Село Мәлләтамак, которое известно с конца XVI века и начала XVII века. Конечно, вначале тоже они здесь поселились в этой низине, но из-за того, что были подтопления, весеннее половодье, они перебрались на холм и разделены были как раз рекой Мәлләтамак. Мәлләтамак Муслимнән берничә чакрым гына ераклыкта урнашкан авыл. Авыл кешеләре аның 15-17 гасырларда барлыкка килүен белә. Ак елгасы һәм Мәллә елгасы кушылдыкта әби бабайларының урынын бик дөрес иттереп сайлаганнар. Шул кадәр матур урында урнашкан. Авылыбыз табигате белән дә, кешеләре белән дә бик матур инде. Безнең эшчән халык яши авылда. Районда бик күп авылларның тарихы өйрәнелеп китаплар бастырылган. Мәлләтамак авылыныкы әле бүгенге көндә туплану хәлендә генә. Әле безнең тарихыбыз Мәлләтамак оешудан гына башланган. Элекке чырлар, бик борынгы чырлар әле ачыкланып бетмәгән. Киләчәктә тарихыбызга буларны да кертеп, яхшы итеп Мәлләнең тарихын яза алсак иде. Узган гасырда ук бу тирәдәге археологик кыйммәткә ия булган культура катламына шактый зыян килгән. Шунлыктан Муслим районында урнашкан Мәлләтамак 13 торак урынын Татарстанда ачыкланган мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертергә ниятлиләр. Татарстан Республикасы мәдәни мирас объектларын саклау комитеты бу хакта буйрык эшләгән. Мәдәни мирас исемлегенә керүе Мәлләтамак тору урынының безгә бик шатлык, ул безгә горурлык. Hem biz onu bek tilep alabız. Kileşekte de oңышlar tileybiz, eli açılmagan orunlarını arxeologlar hamanda açıp tariximizin bayıvın tilep kalan. Мәдәни мирас объектлары исемлегендәге территориядә җир участокларын куллануның махсус режимы кертеләчәк. Әмма объектка гражданнарның керү мөмкинлеге шикләнми. Мәлләтамак авылының тарихи мирасы дәүләт тарафыннан сакланганда, ул киләчәк буыннарның яңа ачышлары өчен бик кыйммәтле хәзинә булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Бу көннәрдә җилегебездә киемгә икенче тормыш акциясенең мәктәпкә әзерлек ярминкәсе бара. Әлеге чара кысаларында кулланышта булган, киелмәгән килеш яткан өр-яңа киемнәрне мохтаҗ гаиләләргә тапшыру мөмкинлеге тудыра. Тулырак киләсе сюжетта. Чара Татарстан мөселманнарының дини нәзарәте мөслим мөхтәсибәте һәм ак калфак бүтән дөнья татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы тарафыннан оештырыла. Мөслимдә киемгә икенче тормыш акциясе 4нче ел рәттән уза. Мәктәпкә әзерлек ярминкәсендә килгәндә чара тәүге тапкыр үтте. Чараның оештыручысы Илүсә Исламова катнашучыларны һәрчак елмаеп каршы ала. Татнефть акционерлык оешмасының игелек энергиясе социаль проектында катнашып, грант тоттым. Менә шушы марафоннарны оештырырга, үткәрергә җиһазлар алдык, ясаттык. 6400 дәнә мәктәп киемнәре, кирәк-яраклар, аяк киемнәре җыелды. Акция авыр хәлдә калганнарга, мохтаҗ кешеләргә, күп балалы гаиләләргә ярдәм итү максатыннан оештырыла. Хәйриячеләр һәр елдагыча чарада бик теләп катнаша. Теләге булган кешеләр хәләл үзәк бинасына яхшы сыйфаттагы яки бөтенләй киелмәгән киемнәрне, канцелярия товарлары, мәктәп кирәк-яраклары китерергә мөмкин.
Бик күп киләләр, мен монда 2нче ел волонтер булып эшлим. Бик күп киләләр, әйбер алалар, рәхмәтләрен әйтеп чыгып китәләр. 16-17 август көннәрендә киемнәрне җыю оештырылган булса, бу атнаның ял көннәрендә мохтаҗ гаиләләр киемнәрне килеп карап алып китәргә мөмкин. Киләсе мондай акция октябрь аенда оештырылачак дип көтелә. Рамиля Сәләмова, Динар Нурдинов, Муслим телевидениесе. Муслим ихтисабаты бу арада зур эшләр башкара. Әлеге дин вәкилләре мизгил эшләр үзәге белән берлектә экологик квест үткәрде. Әлеге чараның төп максаты Муслим җәмәгать мәчетенә йөрүче һәм парк стадионнарда шөгыльләнүче балаларны табигатькә, әйләнә-тирә мөхиткә игътибарлы булырга чакыру. Экологик квест чисталык йорты иман дигән исем астында узды. Беренче көнне Муслимның Курай паркында, икенче көнне Яшьлек паркында барлыгы 170 бала җыелды. Балалар 2 көн дәвамында табигатьне, паркларны, сулыкларны саклау кирәклегенә төшенде, чисталыкка һәм пөхтәлеккә өйрәнде. Тагын бер истәлекле чара Муслим туган йортны өйрәнү музеенда Раушания Бахманованың Күңелем дөньясы исемле шәхси күргәзмәсе эшли башлады. Муслимда туган Раушания ханым һөнәре буенча музыкант. 8 ел элек ул көннән үзенчәлекле картиналар иҗат итә башлаган. 15 август көнне аны ачу тантанасы үтте. Чарада район башлыгы Альберт Хуҗин, бер төркем әдәбият һәм сәнгать әһелләре, муслимләр катнашты. Күргәзмәдә Раушания Бахманованың 3 үлчәмле картиналары, аппликациялары, квиллинг, кинсауга, күләмле катнаш техникларда иҗат иткән картиналары урын алган. Ул әле ай дәвамында муслимләр хузурында булачак. 19 август бөтен дөнья фотография көне буларак билгеләп үтелә. Фото ул үзе бер дөнья. Фотога төшерү бүгенге көндә сәнгать дәрәҗәсенә күтәрелгән. Муслимда аны гомере буена сүрелмәс зур мавыгыдан хоббига әверелдергән кешеләр бар. Шуларның берсе Альберт Иванов. Ул үзендә фотоаппаратларның тулы бер коллекциясын булдырган. Альберт Ивановның фото белән мавыгу мәктәп елларыннан ук башлана. 1963 елда Мәскәүдә чыгучы Юный техник журналында читтән торып фотога төшерергә өйрәтә торган студия ачыла. 10нчы сыйныфта укучы Альберт абый дусты Энгел Гәрәев белән әлеге курсларны тәмамлап, фотография буенча инструктор таныклыгы ала. Бу аларга пионерлар йортында эшләү хукукы бирә. Бер төркем яшьләр шушы мине игълан иткәч, фотокружок оештырыла. Пионерлар йортында дигән сүзне ишеткәч, без барып язылдык. Самый работяга Советлар Союзының иң популяр фотоаппараты ул Смена исемле. Бар затворы раз дигән сүз, монда кнопкасы. Значит, затвор эшләдеме, фотоаппарат эшли. Альберт абыйның коллекциясендә бүгенге көндә 10 фотоаппарат бар. Барысы да эш хәлендә. Арасында ясалуына бер гасыр булырлыгы да бар. Һәрберсенең айрым истәлеге. Барысы белән дә диярлек Альберт абый үзе эшләгән, күбесен сатып алган, бүләк ителгәннәре дә бар. Бу фотоаппарат атала пластиночный дип. Пластинка белән эшли торган фотоаппарат. Бу фотокор. 1930 белән 40 арасында. Бусы зенитный тыл, зеркальный дип. Нәрсә ул зеркальный булгач, значит, зеркальное отображение. Күренә монда уже полностью фокусировка, һәм башкасы әйбәт кенә тоже автоспуск белән эшли. Фото ясау өчен кирәкле әйберләрне фото товарлары кибетеннән Казан шәһәреннән кайтартканнар. Айрым компонентларын сатып алып, үзләре дә ясый торган булганнар. Зурайткыч приборларын Альберт абый хәзер мәктәпкә китергән. Моның белән эшләп була как узкопленочный, так и широкопленочный. Моның специальный ниләре бар. Теге içinde рамкалары улайта торган. Кирәк менә монда кадровая рамка, үзендә инде менә 6-9 икән шулай. Альберт Иванов төшергән фотолар әле бүген дә авыллыклары газетасында, истәлекләр тупланган китапларда, музейларның архивларында, бик күп кешеләрнең шәхси фотоальбомнарында саклана. Кызыклы мавыгыдан зур хоббига әверелгән шөгылен Альберт абый әле дә дәвам итә. Хәзер ул кесә телефоны белән фотога төшерү үзенчәлекләрен өйрәнә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамиля Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.